үз телен белмәгән кеше маңкорт диләр. Шуңа күрә үз телеңне белергә кирәк. Шәһәрдә торсаң да аңлыйм, әлбәттә, урамга чыксаң да бик күп русча сөйләшәләр бит инде. Рус теллеләр бик күп, шуңа күрә миңа калса дәүләт бит ул гаиләдән башлана. Менә шәхсән мин үзем, минем хатын, тормыш иптәшем, ул шәһәрдә үсеп, әйтик, русчалы дисәм, алдамасмын, ләкин ул мин әйтеп куйдым, өйдә безнең татарча сөйләшәбез, һәм минем тормыш иптәшем дә, һәм менә улымны да гел татарчага гына өйрәтәм. Иң теге авырткан җиргә бастыгыз, туган кеше үз туган телен белергә тиеш. Чөнки менә шундый бер җыр да бар. Туган якка кайтып дәрсәм, туган телемдә дәрсәм генә туган ягым мине аңлар дигән. Дөрестән шулай, чөнки ничек инде үзең ана телеңне белмичә, синең милләтнең киләчәге юк минемчә. Мин тырышам сөйләшергә. Чөнки менә теге аңласа да, аңламаса да, ул теге барбыр көчләп татарча сөйләшергә тырышам. Мен төрлесе бар дип уйлыйм. Дәүләт эшлекләре арасында атыл, гади кешеләр арасында да татарча сөйләшкән балалар да бар, татарча сөйләшмәгәннәр дә бар, ватасында сөйләшкәннәр бар, дәүләт җитәкчеләре арасында да шулай ук. Мин беләм, бик матур итеп балалар татар теленә сөйләшкән дәүләт җитәкчеләрен. Әмма ләкин әле бу өлкәдә эшләребез искиткеч күп. Әгәр дә без үзебез күрсәтмәсәк, үзебез үрнәк күрсәтмәсәк, халыкка, гади халыкка бу мәсьәләне хәл итү җиңел булмаячак. Кызым сөйләшә, аныкларым сөйләшә, алар әле татарча, русча гына түгел, инглизчә дә, башка телләрдә сөйләшәләр һәм мин аларга инде шундый юлдан барырга үземнең теләгемне белдердем, чөнки мин чит телләргә өйрәнә алмадым, чөнки безнең мәктәптә чит тел укытучысы юк иде авылда. Алар башта татарча өйрәнделәр, bir gram da Rusça bilmirlər, bir sözdə. Hazır indi mənə kırıngına Rus tilində öyrənələr, İngiliscə öyrənələr. Şuna görə min ətiyenlərə kengəş verirdim, başta balalarımızı tatarça öyrətmək kerak. Çünki kişi uylaganda tatarça uylayanları. Kişi öz tilində uyluyken birinci anası vergen tildə. Demək onun başında jil oynab жүрмей, ol нәрсәдер uylay bilə. Ondan sonra qalğan tillərini öyrənəm. Mənə benim 4 bala östürdüm, men bəlkələr, haman ösələr, alар Soruna şeyler tutar dilim. Kızım jırlı, balayım da matur etip söyleşe bile. Tutar sadigina verdim. Hazır okuylar birinci tutar gimnazisinde. Onlar kalgan tutarşa bilmeyen ballardan ongırarak tugul. Şu an mine kalsa tırşalar, okuylar tutarşa öğrenirken gerek dostlar. Abizetle, öğrenmişi bulmayı. Ulu bitse sen kat da biter, til bitse. Tutarşa söyleşe, ne şimdi tutarşa söyleşke. Allah'a şükür. Mektepte Rusçayını. Менә өйдә шуның өчен татарча сөйләшәбез инде. Өйдә татарча сөйләшеп йөргәч алар татарча җавап бирәләр инде. Урысча сөйләшеп бирсәләр, русча җавап бирер. Кагыйдә түгел. Мин беркайчан да каршымын, потому что дөресен әйткән, потому что дип әйтим инде. Бу безнең илдә бит инде. Безнең илдә почти урыслашкан илдә урысча да белергә тиеш балалар. Шуның өчен татарчаны калдырмаска.